Bizde нәрсе мазақ көтерә дип әйтәләрме? Сүз көтерә дип, мазақ көтерә. Менә монда Түркменстаннан килгән шәш тарашханада эшли, мәсәлән, я базарга барасың, күп ниләр, таҗиклар мазаклыйсың төрлечә. Ул яшь кенә, ябык кына. Мен төрлечә үзем мәктәптә укганда да ябык булдым. Тагы нәрсә төрлечә анда киң сөякле базарда сатучыларны күрсәм, татардан мазаклыйм үземне, аларны. Бу мазакны түзәләр, сүз күтәрә дип, нәрсә дип әйтәләр бездә, гаиләдә әйтәләр, сүз күтәрә дип. Шуңа күрә килә ятам, инде ул өйләнгән, сабый баласы бар, фатирны кира дип әйтәләр, арендага алган, шунда тора, инде акча ясый. Мен дә килгән сайын бернәрсә мазаклап сөйлим, төрлечә. Һәр чакта. Бу юлы мен әйтәм, кирип чыгыйм әле, юк икән. Әйтим дигәнем, сине гаиләдә дә бит әле эшләр көтә. Аңлыйсың инде, нинди эшләр инде. Яшь нәрсә, молодожен дип әйтәләр әле һаман. Бик эштә артык көчеңне калдырма дип. Алар мазакны аңлый, көләләр, нитәләр. Ничә ниләрне күрдем. Бездә кызганычка каршы үзебезнең милләттәшләр нитми. Менә мин кеше мазакласа, мен нәрсә инде ул кешене бит рәнҗитми. Ирләр арасында шаяртса була төрлечә. Шуңа күрә мин анда теге үзем мазакласа да кызык, мен әйтәм, ни кеше бүген әле бер апам малай килгән, янарга мен сөйлим, әйтәм, мин бәхетле кеше, чөнки газетләрдә эшләгәндә, ике мөхәррир булды, җитәкче безнең, икәү дә урысча әйтмешчә чувством юмора. Мин аларга мазаклап гел әйтәдем, төрле нәрсә, алар мине аңлыйдыр, беркайчан рәнҗимидер. Мин аны төрлечә әйттем бит вакытында. Ире татар, хәтта прокуратурада эшләде, урынбасар булып. Мен ага бер вакытта теге планеркада ачулангач безгә, мен ага әйтәм, ирегезгә әйтәм, кич белән аягыгызны, сул аягыгызны караватка бәйләп ташласын. Ул белә инде мин мазаклаган, шуңа күрә нигә ди. Мен әйтәм, сез сул аяк белән тормасын дип әйтәм. Ул инде белеп тора мин мазаклаган, шуңа күрә кайсы вакытта елмайып китә, кайсы вакытта нәрсә. Бер вакытта инде мин инде редакция эшләмәгән чакта киләм, ул миңа чәй куя, мин сөйләшәм, карасам, теге бүлмәсә нәрсә ди, волнообразный, дулкын шикелле шундый формада бүлмә ясаган, бүлмәсен бүлеп, шунда чәйләр эчеп утырырга. Ямсыз бит, турыдан-туры ясаса диварны, ягъни стена. Анда тар гына бер нәрсә ямсыз күренә. Шуңа күрә ул аны волнообразный дип, дулкын кебек ясаган шундый бүлмәне. Мен ага аны күрүгә беренче тапкыр шулык шаяртып сөйләдем. Мен әйтәм, менә сез дим, әйтәм, бәйрәмнән соң, инде беләсез, бәйрәмнән соң кеше ничек инде күңел ачып, хәмер эчемлек кулланып, шундый була бит. Шул мен әйтәм, сез чакырганлар шул теге ниләрне, плотник нәрсәләрне атайлар инде, теге столермы, нәрсәме, шул фанердан миңа менә ясагыз, тик туры ясагыз, менә туры булсын дип, үзегез менә шулай йөри башласаң, күрсәттем, менә булай аякларны бер якка китеп, теге исер кеше бит, я бер якка күчә китеп барганда, шул кебек күрсәткән бу көлә. Шулай менә шунсы яхшы булды. Ул җитәкчеләр белән түгел, бүтән кешеләрдә аңладым. Мәсәлән, бүтән нидә әңгәмәдә кеше шаяртып җибәрсә, урыс әйтә, обратить в шутку ди. Шунда ул ничтер парчага кеше көлә дә нитми. Кеше кайсы вакытта кызып китә, анарга теге әйтәләр, плюнь зашипит ди. Шун кебек кеше кызып китә, аны кайсы вакытта туктатырга кирәк. Элек мен мәсәлән теге җиңгә әйтәдер, ул ди тавышланганда мин өндәми торам ди. Өндәми әни мәрхүм әйтәр, безнең өндәмичә җиңмәсәң ди. Шуң кебек, бер кайчан икенчесе гаиләдә кытырына башлый, тегесе түзә икән.
Мен аны элек ихтибар етмеші, шул редакция планеркада мұхарир ул меңа бейләнсә, мен аны белән әйтешеп китәдерим. Чөнки мен бір вакытта айттым аннарга, мен әйтәм, сез ачуланасыз, урышасыз, сіз соңыдан кетіп қаласыз, біз мен әйтәм, мен 2-3 күн дәуірінде нормаға кіре алмайм, башқа бір ой кірмей, біз бет ижади кішілер, бізге гіл бір нәрсе yazып тұрға керек. Ал бұршылып, мен әлі бір вақытта орыс айта неразделенная любовь мен нәрсе, бір вақытта шу редакция эшләгәндә шундай бір хәл булган, бір ай ярым дәуірінде мен бір нәрсе нормаларын тутыра алмыйча шулай ауыр хәлдә итеп бирдем. Ул менә ижади кеше, кем ижад белән шөгыльләнмәгән, ул аңламый инде. Алар уйлый, тотты да язды имеш тегәле бір типографияда бір җитәкче урыс Сахалиннан килгән, бір вакытта норма строк дигән шуны коммуникатлы үтәгән, шуны мен күрде дә, ник норманы тутырмыйсың ди, мен әйтәм, кулымнан килми, ул күлеп җибәрде дә, мен синең урында бір төн арасында бүтін газетны тутырып языр идем ди. Шунасын беренче ай узгач, анда теге нәрсә шимбә өмә була бит, субботник. Шунда газетта мақалалар чыга, ул жауаплы саркатипка шалтыраткан да әйткән, безне типографияда да катнашты, шул өмәдә язып чыгарыгыз әле. Теге әйткән, сез бит югары белемле кешеләр, үзегез языгыз дигән. Тегеләр 1 сәгать азапланганнар, кулына килмәгән, шунасын үтенгәннәр, бір кеше җибәрегез дип. Бу җаваплы саркатип миңа әйтә, зинһар бар әле аларга ди. Шул иде, ярдәм итте. Мин бардым да, анда мөдир, директор типография басмахана дип әйтәләр. Ниләр инде? Басмахана татарчамы, тегесе казакча, беренче. Мәсәлән, шул утыра, урынбасары утыра, баш инженер утыра, баш бухгалтеры, югары белемле кешеләр, берсе бір җөмлә яза алмый. Шунасы мен арага теге директорга нитеп мөрәҗәгать итеп әйттем. Ник син бит әйткән идең, бір төн арасында бір газетны тулысынча язып бетерәсең. Нәрсә мен әйтәм, 20-30 елны, нигә юлны язып ташламаган мен әйтәм. Шулай дип. Шул кебек әйтәсе килә, ул мазак аркасында шул кешегә хезмәт хакы түләмәсә дә, бездә шул редакциядә бер-берне мазаклап, төрлечә күңел ачып йөридек анда, чөнки турыдан тура әйтсәң, әйтешеп китәсең, булай бер-беребезне итеп. Әле вакытында шул теге яңа ел булды, яңа елда утырабыз, ул безнең мөхәррир утыра, шунда конкурс оештырдылар да, менә теге яңа елга төрле бүләкләр өләштеләр дә, шунысы корзина калды. Ул вакытта 80 ел ахырларында бүтән нәрсә дефицит ие, бу корзина шундый кичкенә генә матур. Шунасын әйттеләр, мөхәррир әйтә, кем яхшылап мазаклый бер нәрсә ди, шундый тады конкурста шунага бирәбез ди. Шунасын бу тотты да нитте, мөхәррир сорау бирде, нинди хатын иң шибәр дөньяда ди. Бу безнең аны урынбасары мактанырга тоттын да, минем хатыным ди. Мин тоттым да әйттем, үзеңә ошаган хатын шул иң матур дөньяда дидем. Шул ук тоттылар да миңа бирделәр корзина, 10 ел буена хезмәт итте ул. Ул вакытта шул нәрсә талдан ясалган матур гына. Күп нәрсә аны миңа гел шул мазакны яз дип нитте. Шуңа күрә соңдан мин аны Казанга барганда кирип баш мөхәрриргә әңгәмә урынына үземнән теге мазакларны сөйләгән, ул әйтте, бір мазакны, 2 мазакмы, тагы ди кушты, беренче мазак ди, мен куштым, өчәүне бастырды. Ул шулык миңа удостоверение язып бирде. Гел мине язганны хуплап торадыр инде. Менә кешегә татарда бигрәк мусулман кешесе, алар күрдегезме, шарык кешеләре, аларга эчемлек, шул хәмер эчемлекләр кулланырга ярамый, харам. Алар күңел ачып торга, я чәй ичеп, я мазаклап. Ул мусулман диндә тыелмаган, ул ди мазак ди, була ди, тик кешене рәҗитмәсә ди.
Мен барам, мәселен, ул базарда кирәм дә, мәселен, анда таҗиклар сатып тора, саф таҗиклар. Мен әйтәм, килгәнем базарга, мен әйтәм, бер татар йөзен күрәсем килә дип мен әйтәм. Кызганычка каршы мен әйтәм, бер татар да юк. Кичәме шуны узып барганда мен әйтәм, Таҗикистан бу, Таҗикистан дип көләләр. Кайсы вакытта җиңел генә шул шаяртып куйсаң, мазакалар күңеле була. Кайсы вакытта мазак ул теге кешегә ничектер күңел ачып җибәрә. Кешене әзрәк мактап куйсаң да шулай мазак була. Кем ничек кабул итә, кемнең теге урысайта чувство юмор андый нәрсә юк, алар инде аңламыйлар. Шуңа күрә тырышырга кирәк аңларга, чөнки ул базар электә сөйләдем мин, кешене гел магнит кебек тартып торган базар, анда кеше телевизор булмаган, радио булмаган, гәзит булмаган, кеше яңалыкларны шуннан белгән. Күңел ачып сөйләшеп, Хуҗа Насретдин минемчә ул базарда сатучылар, анда мин берәү сатучылар урамда да, базарда сөйләшеп торсам, көлешеп, бу кеше килә, шунда монда энергетика яхшымы, шулар яныңа килергә тырышалар. Менә шулай кеше безне якта шулай. Мен әйтәм, шул бу халыкларга да мазаклап әйтәсең, алар хөрмәт иттеләр, ул теге син өлкәнрәк кеше инде дип, алар да ничә яшькә өлкәнрәк булса да хөрмәт итә. Бездә элек татар хакында булган күренеш кызганычка каршы хәзер сирәк күзгә ташлана ул. Карап тормыйлар бик артык. Бездә шул теге күңел ачым дип утырмый бер качанда сөйләгән идем, менә ашханада шәйләр ичеп, күңел ачып, шаяртып, мазаклап була бит. Әнә алар таҗик кафесында, мәсәлән, үзбәк кафесында, түрк кафесында, алар мазаклап, сөйләшеп, күлеп утыралар. Күңел ачып утыралар. Безнең милләттәшләр кызганычка каршы алай утырмый. Алар утыра бер җирдә ичеп, сүгенеп. Ярый, менә элек буладыр, хәзер ул да күзгә ташланмый, ишетелмәй. Мен элек сабан туйларын язадыр име, шунда кайтып мен көн буена эсседә йөгереп йөрим, кич белән кичкә хәтле теге батырларны кем җиңгәне шуны көтеп торам, нитеп арып бетәм, кайтып ял итәргә кирәк, мен ял итеп әзрәк төнне утырып язарга кирәк. Монда әзрәк ятам да төнне сагать 3-ләрдә, 4-ләрдә утырырга кирәк, будильник белән, шуннан соң язуга тотынырга кирәк. Чөнки иртә белән редакция тапшырырга кирәк материалларны. Теге яңгырап тора җырлар, биеп яталар, безнең йорт янында татарлар Сабантуена кайтып, ярты төн бийләр. Шунда мин кызганып куям, мен әйтәм, менә миңа булмый бит инде, менә булмый шулай дип. Шулай булды. Элек булды шул хәзер. Хәзер юк. Әле мин исемдә алар күршеләр утырып, менә җәй көнне күңеләшеп сөйләшеп утыралар, безнең авылдагы утырган кебек. Хәзер бетте ул. Күршеләр эскамьяда чыгып утырмыйлар. Һәр кайсы үз фатирында. Мин аларга әйтәс, киләсез бит, киләчәкне уйламыйсыз, җәмәгать. Менә сез ирле хатын торасыз, уйлыйсыз, безгә берәү дә кирәкми, без балаларыбыз. Балалар үсеп китте, мин аларны сирәк күрәм. Алар бала чакта мин күз алдына үскәч, алар һәр күрәләр дә хөрмәт итеп, исәнләшеп сорашкан булалар. Шунда күзгә бик сирәк ташланалар, күренми алар. Үз балалары бар. Ирле хатын икәү утыра. Күршеләр кирәкми. Шуннан соң бер мезгилдән соң берсе дөньяны калдыра, теге улап утыра, берсе бер фатирда улап утыра менә. Күршеләр белән үлемтә үзгәч, бер-берсенә кирәкми, анда инде бар инде менә. Күрде, исәнме, саумы, шулай нитәрләр дә, бер-ике сорашалар да, башка бик сөйләшеп утыру ул юк. Җәмәгать безне ата-бабаларыбыздан килгән бит ул гырыф-гадәт. Ник шуны саклап, үзара сөйләшмәскә. Менә кайсы вакытта күршеләр, мин мәсәлән үз рәхәтләнеп үз телендә сөйләшәм, миңа каршы әйтәлмиләр. Урыс телендә сөйләш дип. Бүтән күршеләр алар янында утырып, инде әгәр дә мин булмасам, алар белән яри инде, алар белән шул телдә сөйләшәләр. Мин белән сөйләшер иде, мин аларга тыеп торам, әйтәм, үз ана телендә сөйләшик әйдә дип, шул әйтәм. Әле минем университетта укканда бүлмәдә торды урыс малае, аның теге җөмләләр язадыр, урысча язган, если всех уважать, скоро сопьешься дип. Шуң кебек, әгәр дә алар һәр кайсын хөрмәт итәм дип,
алар телендә сөйләшсәң, үз телебезне югалтабыз да калабыз. Ник менә без ике кеше утырып, сөйләшеп утырасы килә, менә бу нәрсә уйлар дип нитәбез. Кирәкми ул. Ул кеше белән сөйләшсәң ярый. Аны безнең авылда мәйтәм күршеләр булды, без татарча, саф татарча сөйләшәдек, безгә урыс бер кешен сүз әйтмидер. Электән килгән, ата-бабаларыбыздан килгән, алар электән бер кайчан да бер кешегә бәйләнмәгәннәр. Ник син ни сөйләшәсең шулай дип. Амында килгәнем башта мин әле әйтәс килә нидән типографияда меня шакырттылар. Горком комсомола шуннан татар малайы шалтыратып ята миңа. Мин дә татарча сөйләшәм, мин бит аны белән урысча сөйләшмим. Татарча сөйләшкәнем, монда мастер булып йөри типографияда. Шуңа миңа бәйләнә башлады. Нәрсә мин әйтәм бәйләнәсең? Бәлки син минем хакында бер нәрсә сөйлисең. Уйлап торам, сине ул беләме? Ул сине белми беренчедән, икенчедән, нигә кирәк сине сөйләргә? Ул горком комсомолда шалтыратып башка эш юксы ди сине уйларга. Менә ничек ни дип яталар? Менә шулай. Бу менә кибеттә булды ни? Кибетче Валентин Сергеевна дигән. Шунысы ул кызы ир белән айрышып Америка кияүгә чыгып китте. Шунда малайы белән китте. Яны кияүгә чыкты. Америкалы кешедән тагы бер бала тапканда, шу инде ди сөйли бу миңа кибетче Валентин Сергеевна. Минем ди кызым ди үстеге элек никахтан элек шулардан калган инде баласы белән ди телен онытмасын дип урысча сөйләшсә, теге Америкалы ди бәйләнә ди. Инглиз телендә сөйләшегез ди. Кызым сорый ди, нигә ди? Менә мин аңламыйм, бәлки минем хакта яман сөйләсәз дип әйтә ди. Мин әйтәм, Валентин Сергеевна, күрдегезме, менә әйтәм? Ишеттегезме? Сез безне гелүш тип торадырсыз, менә шулай әйтәм, бәйләнеп, бәлки мин турнан яман сөйләрмен. Әйтәм, менә мин мәсәлән молдаваннар белән киномеханик булып эшләгәндә авылда бардым, нигә? Мәскәү астында тордым, Тучковда. Алар бит ничә кызлар, егетләр, алар белән йөридек, үзара сөйләшәләр, мин бер кайчанда борчылмыйдыр. Поездда китеп барам, я таджик, я бүтән халык, мәйтәм, үзара сөйләшегез, пожалуйста. Сөйләшегез. Бүтән милләт кешеләре бар. Үз телендә сөйли бирегез, мәйтәм. Миңа кагылмый ул, мәйтәм. Ана мин фатирны тапшырганда биргәндә шунда теге таҗиклар тордылар, барсам алар үз телендә сөйләшә, миңа кайсы вакытта тырышалар урысча, мәйтәм, сөйләшегез, мин сезгә комачаулымый, сезгә мәйтәм, үз телегездә рәхәттән сөйләшегез. Мин мәйтәм, мин ул әгәр дә кеше минем хакта яман сөйләсә, ул үзенең гаибе була, аның гаибе була. Син әгәр дә син хакың булмаса, ул кеше син хакта яман сөйләргә, анарга гөнаһ була ул. Шуңа күрә әйтәс килә, сөйли бирегез, мәйтәм, үз телегездә. Мин каршы түгел. Аңлатып бирә дә кайсы вакытта. Хатта мин кайсы вакытта өйрәнәм, сүзләрне өйрәнәм, бераз өйрәнеп, мин базарга кирсәм дә, аларга күрәм дә шомочихил дустониязис, сози, нәрсә дип, мешават, мешават дип, нәрсә дип, алар телендә сөйләшә булам, кеше китеп барса, танышмыйм, мардак, Ижабио дим, монда килдим, мәсәлән, шунасын мазаклыйм аларга, пул хаст мәйтәм, ул пул нести, акча бармы, юк ди, шунасын тагы нәрсә дип, гел мазаклап, шулай сөйләшеп китәм дә, әзрәк өйрәнәм, безгә бит кирәк ул бәрбер. Бүтән халыклар белән ничек уртак тел табарга кирәк бит ул. Шулай ул җәмәгать. Аларга барып сөйләшсәң, мазакласаң, алар мазак күтәрәләр, сүз күтәрәләр. Үзеңне кайсы вакытта сүз күтәрми, кеше юктан-буктан рәнҗеп китә, нәрсәдер нәрсә шулай әйтәсең дип аңламыйлар. Алар гел күңел ачып, мазаклап, сөйләшеп тора, мин аларда янына узып барам, төрле инде теге я сакалларын күрәм, менә әйтәм, син сакалың килешә, курткаңда ак икән, әйтәм, менә кыз китеп бара ак курткада, шуннан нәрсә дип, теге бабай күлә, шулай әйтеп, күңел ачасың да, күңел күтәренкәй, кайтасың өйгә шатланып. Бездә көне ямсыз, теге ни кеше зарланып, менә шул теге өйрәнгән безнең халык 100 грамм эчсә, күңел ачылып китә дә, шатланып йөри менә. Менә шулай шаяртып, бер-берсен әзрәк нитеп, шатланып, сөйләшеп ярамый.
Неге ярамый? Менә миңа мәсәлән таҗиклар кайсакта килә, мин аларны үзенә барсам да сөйләшеп утырабыз. Я сиңа килә, эчемлек бирмисең аларга. Хәмер эчемлекне тәкъдим итмисең, алар бер кайчан да ачуланмый. Ә безнең кеше нитә? Әле мине бергә редакция эшләгән бер урыс миңа килде, миңа үзенә калса хөрмәт итеп салып бирсәм, үземә әз генә салдым да эчмим, ул миңа эчә белмисең. Мен әйтәм, син аны дөрес белмисең мәгънәсен. Эчә белмей артыгын эчкән кешене әйтәләр, эчә белмисең. Шунасын ничә ел узгач безне Казанга журналистлар конференция чакырганнар, съездына шуна кайтып киләбез, шунда катнашып, ул теге шикар ширенә шикар шир белән азаплана икән, шул инде бернәрсә ярамый. Аракы да бернәрсә ярамый. Шас мин тоттым мазаклап, эчә белмисеңме дип. Менә мен әйтәм, синең ата-бабаларың әйтәм, эчкән ул теге анасы марҗа булган, атасы ширкес булса да, анасы марҗа, алар нәселеннән килә, аларга бернәрсә булмый, күпме эчсә дә аларга бернәрсә булмый. Ул теге менә шу тарафта язучылар оешмасы, шунда китаплар чыгарып алар. Төрле нәрсә, һәр кайчан барсаң, берәүнең туган көне, берәү юбилей, бернәрсә гел эчәләр. Шулай гел нитеп бузылып нитеп бирделәр алар. Язучылар имеш алар, шагыйрьләр имеш, шулай. Алар электә шул шагыйрь дип тик башын ишүгә салып, шул язучылар, шагыйрьләр безгә әйткәннәр, менә алар ди хөкүмәт белән тату яшис килмәде, алар бер ел белән барас килмәде, совет хөкүмәте белән, шуңа күрә алар эшкә кермәделәр, алар имеш иҗади кеше булганга күрә алар хөкүмәт аларны хупламады, яратмады аларны хөкүмәт ди. Мен уйлап торам, әйе, язучылар алар анда санда тик теге нәрсә дип әйтәләр инде, илһам килгәндә тик язган булалар да, бүтән вакытта бернәрсә эшләмиләр. Эши утыралар гел. Шуңа күрә менә илһам килмәде, илһам дип теге шагыйрьләр бигрәк. Без редакция эшләгәндә мәйтәм, без илһамны көтеп тормыйбыз. Безне икенче көне редактор планеркада кирәгезне бирә, урыша, тирги, шуңа күрә без курка тизрәк тотып язабыз. Илһам үзеннән килә мәҗбүри. Алар илһам юк дип 100 грамм эчәләр, илһам юк дип 100 грамм эчәләр. Шул эчеп җирсә кеше ничектер кеше илһам килә икән, дөрестә ул уйласаң. Язучылар аерылып тора. Анда мәҗбүри син тотасың да язасың, чөнки шамалсыз сиңа норма куялар, вакытында үтәмәсәң, планеркада кирәген бирәләр. Безнең белән чагыштырганда язучылар, шагыйрьләр, алар ялкау, тик анда санда теге илһам килде дип бер ничә ел шигырь яза да, әйе, мин шундый атаклы адам, мин менә шундый талантлы кеше, мин шундый бөек адам, иҗат кешесе дип алар үзләрен әллә кемгә саныйлар да, шуңа күрә мондый гади эштә эшлис килми. Аны Мәскәүдә булса да, тик аларны ул вакытта бит теге эшсезлектә, теге эшләмәсә аларга теге нинди инде эшләр кузгалтканнар, нәрсә дип әйтәләр инде, эш кузгалтканнар инде. Уголовный дип атыйлар урысча. Ул вакытта Советлар Союзында эшләмәгән кешеләрне шу җаваплыкка тарталар. Шуңа күрә алар теге дворник дип шундый йортта сөберүче булып керәләр дә, юньләп анда бер раз гына сөбер куеп, хәзер ул көн буена эшлиләр. Ал вакытта 70 сумга шул тик атахы булган, шунда тик кемдер сөбер биргән, кеше бермәгән, тик шул язучылар, күбесе шагыйрьләр ди, 80 кеше дип укыдым вакытында шулай. Алар шундый дворник булып эшләп биргәннәр инде. Иртә белән бер сөбер куялар да, көн буена теге алар 100 грамм иҗат кешесе, мин иҗат кешесе, миңа илһам килми дип, шулай кешеләр инде бездә шулай яшәгән. Җәмәгать хәзер хоккей башлана, анда безнең кем әле Казакстан белән уйныймы, кем белән? Юк, Кытай белән, Кытайлар белән уйныйлар әле хоккей. КХЛ, шуны кырып карарга кирәк, башланып киткәндер инде. Шуңа күрә мин инде сау булашам. Исән сау торыгыз, кирәшү очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.